Xayrlı gün, hürmetli әтиәниләр һәм кадерле балалар. Бүген мин сезне өр-яңа төймәле китаплар белән таныштырам. Менә аларның берсе, менә аларның икенчесе, әле алар безнең яңа гына кайтып җиттеләр, кичәгенә генә кайтып җиттеләр. Менә шундый китаплар. Кайсыннан башлыйк микән? Әйдәгез башта Гадирәгеннән башлыйбыз. Нишләп Гадирәк? Аннары аңларсыз. Җавад Тәрҗемановның Йомшак су, йөгрек су дигән китабы. Бу китапка безнең 4 шигырь кергән, һәм ул 4 шигырь менә шушы 4 кнопкада урын алган, 4 төймәдә урын алган. Балалар ачалар. Йомшак су, йөгрек су инде ул безнең классикага әйләнгән шигырь бит инде. Моны укып, моны сөйләп ничә генә буын бала үсмәгәндер. Сезнең гаиләләрдә ничектер? Безнең гаиләдә менә шушы шигырьне укый юындыра идек. Безне дә шулай юындыралар инде. Мин үзем дә үземнең балаларны шушы шигырьне сөйли юындыра үстердем. Һәм ул бик күңелле була иде. Бераз гына тыңлап та алыйкмы? Йомшак су, йөгерек су, син мине чистаю, бер тапта калмасын. Төймәгә басабыз. Төймәгә басабыз, ул туктый. Төймәгә басабыз, икенчесе. Сезгә өрә макмаем. Ташлар ыргытмагыз ди. Шулай ук туктатабыз. Һәм Üçüncü biten aşağı metran bitene. Менә ансы менә монда. Юлтырттык бакчага, әби белән без. Батарейкаларын алыштырып була. Китап бер генә тапкыр кулланыла торган түгел. Демәк, аның батарейкасы беткән саен алыштырып, яңадан тыңларга мөмкин. Икенче китап. Бу китапны Ольга Ярикова рәсемнәре бу китапта бик матур, бик якты китап. Бу китапта Мәрзия Фәйзуллинаның Шебеләр зарядкасы, Кыш бабай шигырьләре урын алды һәм Песи баласы. Кичкенә балалар яратырга мөмкин булган иң әйбәт шигырьләрне тупладык без монда. Шебеләр зарядкасын белә торгансыздыр инде, аның җыры да бар бит әле. Әлеге җырны Илмира Гыйльфанова җырлый. Шулай ук аның шигырен дә тыңларга була. Шебеләр барсы да сары майка кигәннәр. Зарядка ясарга диеп бер урынга килгәннәр. Тавык аңлата, кырт дип үз телендә алырга. Зарядка ясаган чакта ничек канат кагарга. Тик тавыкның әйткәненә колак салмый Шебеләр. Шуңа алар зарядканы дөрес ясый белмиләр. Башка шигырьләрен тыңлатып тормам инде. Кыш бабай шигыре Мәрзия Фәйзуллинаның шулай ук гомер буена өйрәнелә торган, ел сайын искә алына торган шигырьләреннән берсе. Аны һәрбер балалар бакчасында, һәрбер мәктәптә яңа ел бәйрәменә сөйлиләр. Капчык асып, кыш Бу шигырьне дә шулай ук Зөлфия Шәмсуарова укый. Шигырь астындагы шундый матур күңелле көйләрне без композитор Риф Әхмәтовтан сорап алдык. Хәзер бу китапларның берничәсен күрсәтәм. Без инде Койрыксыз бака белән сезне таныштырган идек. Койрыксыз бака, Йомшак су, йөгрек су һәм Шебеләр зарядкасы, менә булар өчесе Татарстан Республикасы президенты каршысындагы Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татнефть хәйрия фондының Рухият программасы ярдәме белән басылып чыкты. Бу китаплар 11 мең тираж белән, гомуми тиражы 33 мең була инде, Татарстандагы балалар бакчаларына таратылачак. Татар төркемнәренә дип беләм. Һәм нәшрият өстәмә тиражга заказ бирде шулай ук. Алары безнең кибетләргә чыгачак, сатуга чыгачак һәм бу китаплар бөтенесе дә 190 сум торачак дип көтелә. Шулай ук кнопкалы китапларның, төймәле китапларның 4-нчесе дә бар әле. Монысы 3 кыз дип атала. Әлеге китап белән мин сезне таныштырган идем инде моңа кадәр. Монда безнең әкият, ул әкият Христоматина әкият инде безнең. Аны әллә ничә буын әтиәниләр 2нче классның уку китабында укып үстеләр. Бу үзеңнең әниеңә әтиәнеңне яратырга кирәклеген төшендерә торган бик әйбәт әкият. Һәм монда шунысы кызык, менә мондай сандугач төшкән билгеләрдә безнең төймәләр сөйли дигән сүз. Дустым, барсана, кызларыма. Әлеге китапта диалоглар
Татарстанның халык артисты Луара апа Шакирҗанова белән тавышы белән сөйли. Яңа ел бәйрәмнәренә, башка бәйрәмнәргә һәм әлбәттә балаларга тик кенә торган чагында да сатып алырга мөмкин. Алар аны бик яратып кабул итәрләр. Безнең менә шушы 2 көндә булган кичкенә балалар әлегә әйбәт кабул итәләр. Без инде үзебезнең дусларыбызга, туган-тумачаларыбызга алып кайтып күрсәттек бу китапларны. Сөйләшергә өйрәткәндә дә, дөрес итеп сөйләшергә өйрәткәндә дә бу китаплар сезгә ярдәмче булырлар.